Hayırlı erте Tataristan Devlet Televideniyasının yanılıklar çıkarılışını başlayız. Stüdiyada Aniya Gıbadulina bizden bugünkü çıkarılışta. Qozonda zo'r voqea Tataristan boshqalasida xalqaro UNESCO forumu ishli. Zeyda Shilterbeyliler Tataristan xalqi harbiylarga yordam etishning yangi usullarini topa. To'qay sensiz bo'lmay Qozondagi Abdulla To'qayning o'zi esen shaqdan nashr etilgan kitobini o'zgarishsiz bostirib chiqardilar. Qozonda UNESCO forumu ishli boshladi. U 8 dekabrga qadar davom etdi. UNESCO'ning madaniy ham tabiiy merosni saqlov turindagi konvensiyasi qabul etiluvga yarti asr vaqt o'tgan. Forum shu istalikli dataga bag'ishlangan. Sharaning plenar o'tirishida Respublika prezidenti Rustam Minnixanov qatnashdi. Tatariston boshqalasining 50 ilni birlashtirgan zo'r xalqaro voqeasi turida kelasi yozmada. Салих Сайдашев исемендәге зур концерт залы халыкара форумга 700-га якын кешене җыйды. Казанга төрле илләрдән меңләгән катнашучы килде. ЮНЕСКО объектлары дөнья сәясәтен ныгыту өчен яңа мөмкинлекләр ача. Ценности, которые представляет ЮНЕСКО, невероятно важны для человечества. Диалог культур и цивилизации, построение мира посредством международного сотрудничества в области образования, науки и культуры. Это требует постоянного осмысления и приумножения. Дөньяда конвенциянең 50 ел гамәлдә булу дәверендә 1154 объект ЮНЕСКО исемлегенә кертелгән һәм аларның статусын күтәрүгә һәм туристлык агымын арттыруга ярдәм итә. Россия мәдәни һәм табигый мирасны яклау, саклау һәм популярлаштыру эшчәнлегендә актив эш алып бара. Шул исәптән Татарстан да калышмый. ЮНЕСКО бөтен дөнья мирасы исемлегенә Казан Кремле, Болгар тарихи археология комплексы, Успенский соборы һәм Зөя утрау шәһәрчеге монастыры кертелгән. Объекты всемирного наследия ЮНЕСКО Республики Татарстан уникальны не только с точки зрения их исторических ценностей. Они являются неповторимым свидетельством взаимодействия православной и мусульманской традиций, демонстрируют взаимовлияние и взаимообогащение культур. Хәзер ЮНЕСКОның исемлегенә 2 обсерваторияны кертү буенча да зур эш алып барыла. Астрономия обсерваториялары бөтенләй яңа номинация, ул дөньяви казаныш, ягъни Татарстанның дөнья күләм мәдәни мирасына керткән өлеше. Россиянең тышкы эшләр министры Сергей Лавровның сәламләү сүзендә Татарстанның бу юнәлештә эшчәнлеге аерым билгеләп үтелде. Әлеге чарада аны илнең тышкы эшләр министрлыгы вәкиле Сергей Вершинин укыды. Оно проводится как дань уважения к тому, что делает Татарстан. Культура вечна, образование вечно. И то, что в этом зале находятся люди самых разных поколений, конфессий, это очень хорошо. Быелгы форум кысаларында 7 конференция узыр дип көтелә һәм ЮНЕСКО бөтен дөнья мирасы комитетының яшьләр модели да тәкъдим ителә. Шулай ук Татарстан күптелле белем бирү учреждениеләрен төзүнең моңарчы күрелмәгән программасын хуплауга да исәп тота. Хәзерге вакытта республикада адымнар күптелле белем бирү комплексларының саны 6-га җитте. В настоящее время построены и успешно работают уже 6 комплексов, учащиеся в которых воспитываются в соответствии с принципами ЮНЕСКО «Учиться, чтобы знать», «Учиться, чтобы уметь», «Учиться жить» и «Учиться жить вместе». Чулпан Амири, Инна Данилова, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Татарстан президенты каршындагы ватандашлар эшләре буенча координация советы утырышында агымдагы елда башкарылган эшләргә йомгак ясалды. Бөтен дөнья татар конгрессы, Татарстан халыклар ассамблеясы һәм ватандашларның иҗтимагый оешмалары элеккечә күләмле эш алып бара. Бу һәм башка темалар турында парламент хәбәрләрендә сүзне хезмәттәшем Алия Галиуллинага бирәм. Безнең бурыч социаль-икътисади үсешнең ирешелгән темпларын саклап калу һәм бу шартларда республика икътисадына федераль акчаларны максималь җәлеп итү. Бу хакта Татарстан Дәүләт Думасы сенаторлары һәм депутатлары белән очрашуда Рөстәм Миңнеханов белдерде. Очрашуда Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин, премьер-министр Алексей Песошин, парламент комитетлары башлыклары, профильле министрлыклар һәм ведомство җитәкчеләре катнашты. Киңәшмәнең төп темасы республика икътисадына федераль акчаларны җәлеп итү мәсьәләсе иде. Необходимо максимально привлекать в экономику федеральные средства. В Татарстане реализуется ряд крупных инфраструктурных дорожных проектов, по которым важно обеспечить привлечение дополнительного федерального финансирования. И, конечно, хотел бы, что депутаты, сенаторы
подключились к этой работе. Киңәшмәдә республика парламентларының закон чыгару инициативаларын гамәлгә ашыру мәсьәләләренә аерым тукталдылар. Фәрит Мөхәммәтшин билгеләп үткәнчә, 6-нчы чакырылыш эшли башлаганнан бирле Дәүләт Советы Думасына 15 закон чыгару инициативасы юлланган. Шулардан 3 проект федераль закон статусын алган. Узып баручы елда эш йомгаклары Татарстан президенты каршындагы ватандашлар эшләре буенча координация советы утырышында ясалды. Алар турында вице-премьер Бөтендөнья татар конгрессы рәисе Васил Шайхразиев сөйләде. Киләсе елга планнар турында да фикер алыштылар. Координация советы җитәкчесе Фәрит Мөхәммәтшин ислам хезмәттәшлеге оешмасы дәүләтләре белән күп яклы элемтәләрне үстерүгә аерым игътибар юнәлтте. Бөтендөнья татар конгрессы, Татарстан халыклары ассамблеясы һәм ватандашларның иҗтимагый оешмалары элеккечә зур эш алып бара. Задача стоит серьезная. На 23 год мы будем готовить план работы нашего координационного совета. Я буду признателен, если у вас еще новые предложения появятся и поступят. Мы их рассмотрим обязательно. Надо какие-то новации продумать, еще какие-то формы продумать. Татарстан Дәүләт Думасы депутаты Айрат Фәррахов һәм республикада кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкил Сария Сабурская гражданнарны мобилизация мәсьәләләре буенча кабул итте. Һәр мөрәҗәгать контрольдә, барлык нечкәлекләрне ачыклау өчен, кирәк булганда проблеманы хәл итүдә ярдәм итү өчен барлык документларны җентекләп тикшерәләр. Кайбер мәсьәләләр шунда ук хәл ителә, икенчеләре карау өчен вакыт таләп итә. Татарстан парламентарийлары Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институтында булды. Мәгариф, мәдәният, фән һәм милли мәсьәләләр комитеты депутатларына укытуның төрле юнәлешләре буенча яңа эшләнмәләр күрсәттеләр. Бу проектлар, яңа техник җиһазлар, рәсем сәнгате һәм декоратив гамәли сәнгать күргәзмәсе. Күп кенә традицион укыту юнәлешләренә яңа технологиялар актив кертелә. Umuman birida menimcha mana zamonga yaroqli kundashlik ita olарлык шундый белгечләр әзерлиләр. Әгендә республикабызда mana татар милли традициясен бирдә саклау өчен бик зур көч куела дип шундый нәтиҗә ясадым мен үземә. Күп кырлы һәм бик күп лабораториялар бирдә әйткәнемчә үзебезнең милли традиция һәм Татарстанның язмышына ничектер тугрылыклы җаваплы карап эшләр кебек тоела миңа. Татарстан парламентында узган матбугат конференциясендә дә Дәүләт Думасы депутаты Илдар Гыйльметдинов Россия Федерациясе дәүләт милли сәясәте стратегиясен гамәлгә ашыру турында сөйләде. Документ 10 ел элек кабул ителде. Күп милләтле илнең үсеш юлларын эзләү буенча зур эш алып барыла. Стратегия ярдәмендә милләтара мөнәсәбәтләр буенча Россия президенты каршындагы совет төзелә. Аның утырышлары нәтиҗәләре буенча дәүләт җитәкчесенең 200-дән артык йөкләмәсе бирелгән. 2016 елда федераль хөкүмәт тарафынан дәүләт милли сәясәтен гамәлгә ашыру дәүләт программасы раслана. Бу шулай ук эшчәнлекне, шул исәптән милли мәдәни автономияларны тулысынча финанслау мөмкинлеген ачты. Татарстан мисалында төбәкләрдә халыклар ассамблеясы һәм халыклар дуслыгы йортлары барлыкка килә башлады. Россия президенты ярдәме белән яңа статуста Россия халыклары ассамблеясы торгызылды. Татарстан үзенең стратегиясен дә булдырды, сез аны беләсездер. Шушы милли мәсьәлә буенча безнең программаларда бар дип әйттем, дәүләт программалары. Безнең иң зур һәм иң көчле халыклар ассамблеясы. Безнең иң көчле Россиядә һәм үрнәк буларак халыклар дуслыгы йорты һәм күп кенә регионнар менә шушы стратегияне тормышка ашырганда безгә килеп өйрәнделәр. Узган атнаның парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде. Чыгарылышыбызны дәвам итәбез. Татарстан халкы хәрбиләргә ярдәм итә. Кем җылы сүз, кемдер акчылата булыша. Республикабызның Зәй районы халкы да мобилизацияләнүчеләргә ярдәм кулы суза. Тулырак алдагы язмада. Хәрбиләр өчен маскировкалау челтәрләре үрүчеләр хәзер яңа һәм иркен урында эшләй. Изге күңелле зәйлеләр ярдәме белән тиз арада бүлмәдә табыла. Хәзер биредә берничә агач кырылма урнаштырып, бер юлы берничә челтәр әзерләргә мөмкин. Хәзерге вакытта безгә шундый киң урын бирделәр. Без монда бөтенебез җыелышып, безнең фронттагы җегетләргә маскировочный сетлар ясыйбыз. Изге теләкләр теләп, аларны исән-сау әйләнеп кайтуын телибез.
Волонтерлар төркемендә төрле яшьтәге һәм төрле һөнәр ияләре бар. Булышырга килүчеләрнең саны көннән-көн арта. Һәрберсе мөмкин булганча ярдәм итәргә тырыша. Берәүләр туқыма алып килә, икенчеләре тасма рәвешендә кисә, өченчеләре үрә бара. Үзебезнең менә шушы куллар белән, иманнар белән әйтә-әйтә шушы ниләрне бәйлибез инде. Хоть бәләкәй булса да ярдәмем була. Зәйдә маскировкалау шилтәрен үрү эшен Елена Хисаметдинова башлап җибәрә. Тиз арада бу эшкә битараф булмаучылар да кушыла. Аның аерым техникасы кыенлыгы да юк. Киселгән тасмаларны бәйләп үреп барырга кирәк. Әлеге шилтәрләр исә сугышчыларның хәрби техникасын каплау һәм үзләре яшеренер өчен кулланыла. Шилтәр үрүгә теләге булган һәр кеше кушыла ала. Ләлә Зайнуллина, Адилә Бөрханова, Денис Ипатов, Татарстан яңалыклары, Зәй районы. Республикада инвалидлар декадасы дәвам итә. Бүген 6 декабрьдә Казанда мөмкинлекләре чикләнгән кешеләр өчен вакантлы эш урыннары ярминкәсе үткәрелә. Анда килүчеләр өчен хезмәт һәм дәүләт гарантияләре, эш белән тәэмин итү, социаль яклау һәм башка сораулар буенча консультация алу мөмкинлеге тудырыла. Ярминкәнең адресы экранда күрсәтелгән. Шулай ук иртәгә 7 декабрьдә Вахитов районында да вакансияләр ярминкәсе узар дип көтелә. Аны үткәрү урынын һәм вакытын шулай ук экранда күрә аласыз. Муса Җәлил исемендәге Татар дәүләт опера һәм балет театры сәхнәсендә үзгәреш җиле фестивале узды. Быел ул 7нче тапкыр үткәрелде. Фестивальнең төп максаты онытылган репертуардан төшеп калган җырларга яңа сулыш өрү. Бәйрәм чарасында безнең хәбәрчебез дә булып кайтты. Бәйрәм кичәсе «Әссәләмә галәйкүм» җырыннан башланып китте. Быел әлеге җырны Айдар Сөләйманов Шаян ТВ каналында узучы Сәйлән проекты финалистлары белән башкарды. Альтернатив җыры турында Венера Ахатовна торды. Һәм ул безне күреп, кастингка чакырды. Шул кастингта без бикәбәтләп җырладык һәм безне үзгәреш җиле фестиваленә сайлап алдылар. Фестивальдан соң без кастинг уздырырга телибез инде, бераз яңартырга. Безнең составны инде яшьләр бик күп теләк белдерәләр, миңа юл дәврендә шылтыраталар. Үзгәреш җиле фестивале беренче тапкыр 2016 елның ноябрь аенда үткәрелә. Шуннан соң ел сайын үткәрелә торган чарага әверелә. Быелгы үзгәреш җилендә 15 җырчы һәм бер төркем чыгыш ясады. Фестивальнең даими катнашучылары Олина Шәрипҗанова, Гөлнара Гатина, Айдар Сөләйманов, Илгиз Шәйхрәзиев һәм башкалар. Это просто суперпрофессиональные люди, каждый из которых просто вот и внешне, и по каким-то вокальным данным, и по человеческим качествам, просто генофонд нации. Әлеге сәхнәдә профессиональ башкаручылар, алар тышкы кыяфәтләре һәм вокаль үзенчәлекләре белән тамашачыларның игътибарын җәлеп итә. Фестивальдә катнашкан һәрбер артист үзгәреш җиленең йөзек кашы. Концерт кичәсендә татар халык җырлары, шулай ук хәзерге татар композиторларның әсәрләре яңгырады. Синсез яшәргә композициясе әлеге фестивальдә тамашачылар өчен беренче тапкыр тәкъдим ителде. Яшь авторлар әлбәттә бик тели зур сәхнәдә яңгырырга, зур премьера булып, аларны ишетсен тамашачылар. Шуңа күрә мин бик сөйнәм шундый концертта яңгырыйм, Аллаһка шөкер. Беренче чиратта үзгәреш җиле фестиваленең төп максаты онытылган репертуардан төшеп калган җырларга яңа сулыш өстәү, аларга матур аранжировка ясап, аларны башка яктан ачу. Фестивальнең төп шарты артистлар җырны тере тавышка башкаруы. Быел да үзгәрешсез калды. Чара 3 сәгатькә якын барды. Һәрбер яңарыш алган җыр тамашачыларны битараф калдырмады. Тамашаның тагын бер үзенчәлеге бәйрәм чарасында гадәттәгечә алып баручылар булмау. Һәр чыгыш алдыннан җырчылар үзләре башкарачак әсәр турында яздырган кыска видеолар тәкъдим итте. Үзгәреш җиле фестивале татар халкының күңелендә үз урын тапты дип раслый белгечләр. Димәк, киләчәктә дә әлеге фестиваль яшәвен дәвам итәчәк. Дина Нәҗметдинова, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары.
Шығарылышыбызын дәвам етебіз. Көрінеклі шағыр Сибғат Хакимнің ижатына бағышланған бәйгеге имғақ ясалды. Сибға шешмәсі деп исемленген конкурс бұйыл республика күләмінде узды. Әдипнің туған яғы Этне районы Күллі Кеме ауылында ұйыштырылған жеңушілеріні құтлау шарасына шағырның ижатын яратушылар, бәйгеде қатнашушылар һәм узған елғы лауреатлар жиылған иде. Тантанада Сибғат Хакимнің әдәби мирасын құлашлыған түрлі тілләрдәге шиғырлар яңғырады. Аның шиғри юлларын рус тілінде де, инглиз тілінде де, морый тілінде де іштік. Шолай болғаштан Сибғатның Хаким абайның ижаты бүгінде яши, бүгінде саклана, һәм біз аңа һәр дайым қайпаттарға тиешміз. Сибға шешмәсі бәйгісінде жеңушілеріні бүләклеу бәйрәмінен тулырақ репортажны сіз Хәйерлі күн Татарстан тапшыруының бүгінгі шығарылышында қарияласыз. Тапшыруының қонағы Сибғат Хаким музейі мүдире Гүлсина Хакимуллина. Біз дәвам етебіз. Қазанда Ғабдулла Тоқай әдәби музейінде Тоқайның көңіллі сәхифәләр китабы тәқдим етілді. Бұл Ғабдулла Тоқай үзе исән вақытта нәшір етілген китапның репринт вариантларын қолланып әзірленген яңа форматтағы басма. Тулырақ Ләлә Зайнуллина әзірлеген сюжетта. Eydə rejə də bizning təsicədəncəsə birgaşı şəşə bizninglə yıkılıyor. Ғабдулла Тукайның күңелле сәхифәләр китабы беренче тапкыр 1910 елда Казанда Сабах нәшрияты милләт типографиясында гарәп графикасында нәшр ителә. Яңадан 2022 елда әлеге басма Татарстан Республикасы Милли музее фондларында һәм Ғабдулла Тукай әдәби музей экспозициясе нөсхәләренә нигезләнеп әзерләнә. Әлеге китап Тукай әдәби музейы белән Татарстан китап нәшриятының берничә елга сузылган ныклы хезмәттәшлеге нәтиҗәсе. Беренче чиратта инде без ул китапны тулысынча һәрбер битен диярлек сакладык, аларны яңартып, китапның бер ягында белән шулай бирә бардык, икенче ягында инде бүгенге көндә кириллица вариантын тәкъдим иттек. Шулай ук biz аның тышлыгын, менә сез инде күрәсез, менә бу кызыл рамкалар 20-нче гасыр башында яңа бер юнәлеш булып тора. Алар модерн стилендә менә шулай дип тәкъдим ителгән. Һәм 20-нче гасыр башында шундый максат була. Тукайның китаплары һәрбер йортта булырга тиеш. Һәм менә бу китапта шул максаттан берничә бәя белән әзерләнә. Иллюстрациялар тарихы кызыклы. Мәсәлән, бу вакытта Тукай әйткәнчә, әле безнең рәссамнарыбыз ди ул татар әсәрләренә иллюстрация ясарга бик авыррак кабул итәләр ди. Шуңа күрә инде ул әзер рәсемнәрне ала. Китап 3000 дәнә тираж белән чыккан. Ғабдулла Тукай иҗаты бүгенге көнгә дә аваздаш. Әйтерсең, аның әсәрләре бүген язылган. Шигырьләре балалар исеменнән, аларның күңел халәтен чагылдырып, бүгенге яшьләргә сабак бирә кебек. Bu şiirlerini bugünkü edipler de, şairler de üzerine könetme etip, örnek etip alalar. Çünkü Tukay'ın mahsus rəvişte türlü şiiri ölçemde, türlü janrda balalar şiirlerini takdim etti. Tukay bizge 100 yıldan sonra şu dersin bir atağın. Balalar için nişek yazarga gerek. Филология фәннәре кандидаты Марсель Ибрахимов Тукай үз китапларына җитди караганлыгын искәртте. Миңа калса, Тукайчылар өчен бу эзләнүләргә бер этәргеч була. Чарада катнашкан Идел буе районы 10-нчы гомуми белем бирү мәктәбе укучылары Тукайның күңелле сәхифәләр китабындагы шигырьләрен дә сөйләде. Кояш нурлы, ачылган бакчаларның гөлләре, яктылык, рәхәт, бәхет, сайрый Ходай булулары. Ғабдулла Тукай әсәрләре аша милләтебезгә, туган телебезгә мәхәббәт тәрбияләнә. Әлеге басманың милли һәм дини тәрбиясе бүгенге көндә дә бәхәссез. Ләлә Зайнуллина, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Кыш башында республикада маллар, кыш-кыртлар арасында кой сыйгышлы авыруларның таралу куркынычы зур. Йорт хайваннарын кышларны вирустан саклау өчен нинди чаралар күрергә кирәк? Яңа ел алды ярминкәләрендә гомумән базарлардан ашамлыклар сатып алганда нәрсәләргә игътибар итергә? Татарстан радиосының чираттагы иртәнге турыдан-туры эфиры шушы мәсьәләләргә багышланды. Россельхознадзорның Татарстан буенча идарәсе дәүләт ветеринария күзәтчелеге бүлеге җитәкчесе Идрис Гатин тыңлаучыларны кызыксындырган башка сорауларга
сұрақтарда жауаплар берді. Тірлікшілік продуктларынан ошамлықлар әзірлеу талапларын үтеу бойынша кеңешлерін де юллады. Біз де оңа бірнеше сұрау білен müracaat еттік. Hayırlı erте, İdris Medarисович. Hayırlı erteler. Kış aylarında Respublikadan mallarını yığışlı şirlerden saklау için nindi şaralar көрге керек? Біздің hayvanlar arasında en birinci men doңғыздардың Afrika çumasını aytır bitireyimindi. Ondan soň yukarı patogenli grip. Kışlar arasında. Bu iki avru. Ondan soň soňgy yıllarda, mene bıyılgısı yılda, özü bizning respublika bizning grip boyunca Allah'a şükür әле ул благополучный. Әмма ләкин безнең әле кышлар бөтенесе дә китеп бетмәде, калганнарында да һәм продукция белән бу чирләр таралырга мөмкин. Тагын бер тукталып үтәмен бруцеллез дигән авыруга. Чөнки бу авыру белән кешеләрдә авырый. Кешеләргә дә йөгөргә мөмкин. Бик начар авыру. Аннан соң туберкулезны да онытырга ярамый. Безнең быелгысы ел инде ул 21 елның азагында башланган яшур дигән авыру турында да әйтеп үтәсем килә. Чөнки ул безнең Казакъстаннан кирде. Шуңа карамастан, шул сәбәпле Башкортстан, Оренбург өлкәсе безнең бу чирләргә вакцинация ясалды, прививка ясалды. Безнең менә шушы чир турында да онытырга ярамый. Шуның өчен эшмәкәрләргә беренче чиратта кемнәр алып сату белән шөгыльләнә, хайваннар бигрәк тә бу сыер җинесенә карата әйтәсем килә инде. Чөнки быел ризык азыклар күп булды. Шул сәбәпле күп кенә кешеләр үзенә аерым хуҗалыкка күп булмаса да берәм, сәрәм булса да шушыннан алып кайтып, алып сатарлардан хайваннар алырга мөмкиннәр. Ала күрмәсеннәр. Чөнки рөхсәте юк. Аларның беркем дә белми, алар исәнме, бу авырулардан чистамы. Балаларны мәктәпләрдә, мәктәпкә яшьтәге учреждениеләрдә сыйфатлы ит-сөт ашамлыклары белән тукландыру ничек контрольдә тотыла? Без соңгы 2-3 елда бу юнәлештә зур эшләр алып барабыз. Монда беренче чиратта сыйфатына килгәндә зур әһәмият бирелә продукциядә антибиотиклар юкмы, аннары токсичный элементлар юкмы. Быелгысы елда безнең бит инде мораторий, шуңа күрә турыдан-туры без керә алмыйбыз. Моңа безгә прокуратура тарафыннан берлектә чыгабыз без мәктәпләрдән. Һәрберсеннән дә бер юлы алып бетереп булмый, әмма ләкин бу эш безнең даими рәвештә алып барыла. Чит төбәкләрдән кергән тирлекчелек продуктларын нинди тәртиптә тикшерелә? Значит, чит төбәкләрдән килгән вакытта иң беренче чиратта безнең дәүләт ветеринарий белгечләре тикшерә сыер итен, аннары ат ит, сыер итен һәм кош итен, дуңгыз итен. Дуңгыз ите белән тавык итенә иң беренче чират әһәмият бирелә. Дуңгыз итенә без инде Африка чумасын, чтобы кермәсен республикага, кош итенә әһәмиятне бирәбез. Монда инде югары патогенлы грипп кермәсен өчен. Әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт. Безнең беләлемтәдә Россельхознадзорның Татарстан буенча идарәсе дәүләт ветеринария күзәтчелеге бүлеге җитәкчесе Идрис Гатин иде. Әлеге сәгатькә шулар иде. Берничә минуттан эфиребезне хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам иттерә. Исегезгә төшерәбез, бүгін студия кунагы Әтнә районында урнашкан Сибгат Хаким музее директоры Гөлсинә Хакимуллина. Без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау, сәламәт булыгыз.